Ютазы районында гадәттән тыш хәле Дым Тамак авылы янында басуда нефть турбалары тишелә һәм аннан аккан сыйыкча табигатькә зур зыян сала. Карабудай кыры сазлыкка әйләнгән 4500 квадрат метр мәйданда уңыш юкка чыккан. Якынча фаразлар буенча җирне рекультивацияләү 150 мең сумга төшәргә мөмкин. Безнең хезмәттәшләр ачыклавынча тишелгән турба Башнефть добыча оешмасына карый. Соңгы елларда мондый хәлләр еш кабатлана башлаган. Вакыйга урыныннан Әдилә Закирова. Дим Тамак авыл җирлегенә караган басуга бүген кирип булмый. Әлеге участок махсус кызыл тасма белән уратып алынган. 2 көнлек биредә нефть турбасы тишелә. Һәм 4500 квадрат метр мәйданга кара сыйыкча түгелә. Хәзер Башнефть оешмасы эшчеләре җирне чистарта. Нефть түгелү биредәге Карабудай уңышына да шактый зыян китергән. Кыр уртасында нефть агып ятуын җирле халык күреп ала. Авыл җирлеге башлыгына шикле истән зарланып мөрәҗәгать итә алар. Да килдем инде Башнефть кешеләр тоже килеп урынны күреп бергә туктаттылар ул трубада аккан нефтьне. И бу нефтьне чыгарып, җирне чистартып, эшне башкардылар инде шул көнне. Бу Башнефть добыча оешмасының авария бригадасы була. Алар тиз арада турбаны ямап куя һәм нефть агыны туктата. Торак пунктларга зыян килми. Белгечләр басудагы нефть аккан территорияләрне чистарту эшенә тотына. Росприроднадзор идарәсе хезмәткәрләре сыйыкчаның үрнәген алып лабораториягә тикшерүгә җибәрә. Тирә-юньдәге участокларга агып чыкмасын дип махсус сыйыкча сибәләр. Гадәттән тыш хәлнең сәбәбе нефть турбаларының тузуы белән бәйле дип фаразлыйлар. Башнефть добыча оешмасының авария хезмәте эшчеләре тиз арада Ютазы районындагы нефть үткәргеч турбаларны ямады. Хәзерге вакытта аннан агып чыккан сыйыклыкны җыеп алалар. Ул утилләштерү өчен алып кителәчәк. Якын тирәдә яшәүчеләргә бернинди куркыныч янамый. Нефтле сыйыклык агып чыккан урынны чистартып бетергәнче эшләячәкбез. Иң зур зыян күрүчеләр фермерлар. Нефть Карабудай кырына да аккан. Югалтулар гаять зур ди җирнең хуҗалары. Бердән уңыш юкка чыккан, туфракның уңдырышлылыгы да бик кими. Безнең бу мәйданда Карабудай чәчелгән именно бу кырда 170 гектар. Нефть инде аккач җиргә эләгә, җирдәге файдалы микроорганизмнарны, җирнең ашлыгын бетерә. Во-первых, сеңә Карабудайга, аны уже без җыеп ала алмыйбыз. Аны җыеп алырга да мөмкин түгел, потому что ул җиргә кирип булмый. Фермерлар Башкортстан нефтьчеләре килгән зыянны каплар дип өметләнә. Уртак тел таба алырбыз дип ышаналар. Бу барып чыкмаса, судка мөрәҗәгать итәргә туры киләчәк. Дим Тамак авылы җирлегендә бу беренче гадәттән тыш хәл түгел. 2020 елның көзендә Екатериновка авылы янында да нефть үткәргеч тишелгән була. Туфракның уңдырышлылыгын кире кайтару өчен берничә ел көч куярга туры килә. Ютазы районыннан Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.